Бүген лайыклы юлдагы мәгариф хезмәткәрләре өчен чын мәгънәсендә зур бәйрәмгә үрелде. Чораның Миләшкәй балалар бакчасында оештырылуы очраклы түгел. Бакча билингваль бакча конкурсында җиңү яулау белән дә үрнәк. Мин дә Миләшкәй балалар бакчасында 96 елдан бирле эшлим. Башта тәрбияче булып эшләдем. Мин аннан 2003 елдан шушы коллективның заведующий булып эшли башладым. Безнең коллектив бик дус, бик тату, без шундый рәхәт итеп эшләдек. Менә күңелләрем белән сөеп торам, аларның ниндидер нәрсәләре чыга икән телевизордан я газетадан алар шул хәтле сөйләп. Элек-электән килгән бит инде ул менә остазларның яшь буынга үзләренең киңәшләрен бирү, уртаклашу үз тәҗрибәләре белән. Менә шуны исәптә тотып, шушы өлкән буынны без кунакка чакырдык. Чорага башка район шәһәрләрдән дә якташларыбыз кайткан иде, ул яшьтә булсалар да, күңелләре белән алар һаман 18дә. Үзләре җитәкчелек иткән яшьлек елларын күз яшьләре белән сагынып искә алдылар. Иске Карамал авылы балалар бакчасы мөдире булып эшләгән 87 яшьлек Халидә Шаһиева үзе эшләгән чордагы истәлекләр белән уртаклашты. Элек үзем эшләгән балалар бакчасына кирип карыйм да, шәһәр тибында бакчаны зурайтканнар, матур, киң, якты. Biz эшләгән дәвр белән чагыштырганда, эшләгән заведующийларга да, тәрбиячеләргә дә бик әйбәт. Хатирәләр, җыр-биюләр белән үрелеп барган чара барышында кунаклар күргәзмә белән дә танышты. Анда төрле кул эшләре, фотоальбомнар урын алган иде. Бәйрәмдә мастер-класслар да булды. Мастер-классларда балалар урынына лаеклы елдагы бакча мөдирләре катнашты. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.